Жанымсыз дуслар, бүген без караячакбыз сезнең белән Айюла һәм Алсуның Ай былбылым дигән җыр. Без барыбыз да беләбез Ай былбылым дигән җырны. Син беләсеңдер инде. Әле минем башлыйсы килә иде. Әй, сәлам минем дусларым, минем балаларым теге, берч, ничек атала әле ул? Күчтәнәч дигән программада кебек. Ничектер аны бүген уйладым аның турында. Бәлки шуның кебек исәнләшергә дип. Һәм әйтмә нишләп, чөнки минем артымда менә бу әйбер бар. Дөньяның икенче җирендә булсам да барыбер Татарстан. Әйдәгез, карыйбыз. Айла һәм Алсу, Ай былбылым. Алсуны мин бик белмим, ләкин бер көнне укыган идем яны ChatGPT белән сөйләшкәндә, ул Евровидениедә булган икән һәм рекорд ясаган, икенче урын алган берсе өчен. Айланы без беләбез инде, без аны караганыбыз бар бер тапкыр. Аңлыйбыз. Дүртки карыйк инде, ничә безгә әйбер карарга. Ак иттереп камышка. Мин җырлый белмим. Белмәсәк әйтәм. Ул шундый вайб җыр. Мин ул җырны шулай яратам, яна һаман эштә булганда да җырлыйм. Бу абый әйбер өченме, сугыш өчен. Менә аны без дөнья өчен генә, без тынычлык өчен генә. Барча тынычлык урам Казанда. Менә шуның кебек. Әле миңа кемдер әйтте, кураймы ниндидер инструмент бу, курай дип аталмый ахрысы. Бу икенче төрлечә һәм ул башкортларның, белмим, мин аңламадым алай да. Һәм ул бик кызык та түгел, теге курай түгел, мейнстримда ул кырай дип атала инде. Белмим, бераз композициянең начар ягы бар. Ул терлек. Монда болай төрлечә бераз микс бергә түгел кебек. Җырның менә төрле яклары бар һәм алар бер-берсенә ябыштырылган кебек. Болай скотч белән генә. Аңладыгыз. Шунысы ошамый. Бар менә бу инструменталь ягы, бар менә аның җырлавы һәм ул күбрәк модныйрак якта имә, теге киклары, хэтлары ничекләй, снейры ничек болай. Һәм ул кайчан инструменталь ишетәсең, курайлар уйнауларын, ул ничектер миксны бергә итмәй.
Senin kiyimlerin meňe alanlyň oşy. Başgyrt kyzynyň aýbullar bik motor kiyimi. Maňa niçikdir klişe-de ol, diýme? Şulaýş. Näzirek tigi, biraz dile, diýme, hem muzyka party başlana, biraz ol tirilişe kebek. Kaçan aýry jyрлауdan tigi niçikdir bilmeýim, aňlatap bolmaý. Jep şulay eken ol, jep şulay sezile. Sezilgändir ol, belki bulay tyňlagaç olar paty sezilmeýdir hem olar bir özgerteler-de, rakurslaryny özgerteler, kadryny da bütünleýse ikinçine goýar. Şoňa görä belki şulay owerdir ol. O mene bu kadr motor. Otlar bilen. Ýa kyzyk bolan. Ýa kyzyk bolan, müzik kyzyk bolgan. Ölen näse dep aýtyp bolma. Lekin endi kuýargan magys, kanalga ýazylbas, daha näse işlägis. Bar näse işlägis, bar näse. Görüşen kança. Sag bolasy.